Янсын, янсын, сүнмәсен. Сәлам минем нәни рәссамнарым. Сез коймак яратасызмы? Алайса тизрәк эшкә керешик. Без бүген коймак һәм яз бәйрәме май чабуны ясыйбыз. Русларда бу бәйрәм Масленица дип атала. Алар атна дәвамында коймак һәм башка тәм-томнар белән сыйланалар, рәхәтләнеп күңел ачалар. Атна бер кызык йола белән тәмамлана. Анда нәрсә яндыралар әле? Дөрес, дустым, карачкы. Без дә рәсемгә шуны төшерербез. Кара фломастер белән башка бәйләнгән яулык, кул каркаслары һәм сарафанны ясыйбыз. Менә шулай. Руслар карачкыны ни өчен май чабу тәмамланганда гына яндыралар икәнен беләсезме? Эш шунда, бу бәйрәм кышны озату һәм җиргә җылылык бирүче беренче язгы җылыны каршы алу бәйрәме, дустым. Ә карачкы ул кышкы өшеткеч салкыннар, болытлы көннәрнең символы. Кышны шуңа карачкыны яндырып озаталар. Нәрсә? Бу таяклар нәрсә өчен кирәкме? Карачкыны бит саламнан ясыйлар. Ә салам ул киптерелгән каты үлән. Карачкы сыны бик җиңел җыела. Таякларны бер-берсенә аркылы куеп кадаклыйлар һәм шуларга салам бәйлиләр. Ул хатын-кыз сынын хәтерләтергә тиеш. Бу сынга гадәттә иске-москы киемнәр кидертәләр, кирәкмәгән чүпрәкләр белән бизиләр. Аннан соң урамга чыгарып, аның тирәли утын пүләннәре тезеп чыгалар. Дусларым, минем арттан өлгерәсезме? Афәрин! Инде карачкы астында биюче ялкын телләрен дә ясап бетердек. Янсын, янсын, сүнмәсен! Күңелле җыр икән бу, әйеме? Ә хәзер карачкының башын ясар вакыт. Башта яулык читендәге озынча түгәрәк, күз һәм авызын ясыйбыз. Гадәттә элеккеге заманнарда карачкыга беркайчан да бит ясамаганнар, чөнки ул барыбер утта янган. Тик безнең учак чын түгел. Шуңа без үзебезгә ничек ошый, шулай ясыйбыз. Ә безгә барысының да елмаюы ошый. Әнә кояш та елмая. Карачкының кулларын да шушы көләч кояш төсенә кертәбез, дустым. Әйе, минем кулымда төсле карандаш, ә бу исә без мастер-классыбызның төсләргә бай мизгелләренә килеп җиттек дигән сүз. Хәзер без саламны буйыбыз. Ул сары, кызгылт сары һәм хәтта көрән төстә дә була ала. Син чын рәссамнар кебек ясыйсың. Көрән төс белән карачкы беркетелгән колганы һәм утын пүләннәрен дә буярга онытмагыз. Аннары кызыл карандаш белән яулыкны буйыбыз. Менә шулай. Әллә каян күренеп торсын әле, әйеме? Дусларым, ә сез коймак пешерә беләсезме? Камырга нәрсәләр салырга кирәк әле? Кем хәтерли? Әйе, сөт, аннары йомырка, он, тоз, сода һәм көнбагыш мае. Барысын бергә яхшылап болгатабыз да, камыр әзер. Аны нәрсәдә пешерәләр әле? Дөрес, дустым, табада. Ярый, ә сез коймакны нәрсә белән ашарга яратасыз? Мин, мәсәлән, аны баллап, мәтрүшкәле чәй эчкәндә ашарга яратам. Бу бик тәмле. Мин сөйләгән арада учак кызыл төскә, кызгылт сары һәм сары төсләргә кереп, яна да башлады инде. Кояш турында да онытмабыз. Карачкыны яндыр, кышны ку! Менә шулай. Чөнки май чабу ул кышны озатып, көләч кояшлы язны каршы алу бәйрәме. Шуңа Яз төсле яшел төсне кулланмыйча булмас. Бу матур төсле карандаш белән карачкының сарафанын буягыз. Карачкының битен дә шул төскә кертегез, чөнки аның бите эченә салам тутырылган чүпрәктән ясала. Яшел карандашны алып куйсагыз да була, чөнки май чабу кыш ахырында чирәм юк чакта үткәрелә. Әлегә җирне каплаучы карны без зәңгәр карандаш белән буярбыз. Булды, рәсемебез әзер. Бүгенге вакытны шәп уздырдык, әйеме? Хуш, хуш, дустым.